Xayrlı gün, hürmetli dostlar deb aytırga kerak. Менә biz bugun Tatarstan Respublikасы Мизәле шәһәренең Сабир Өметбаев исемендәге Татар дәүләт драма театры коллективы белән Мәскәү шәһәрендә гастрольләрдә һәм инде без үзебезнең дусларыбыз янына штаб татарлары Мәскәү татарларының штабына дип әйтергә кирәк инде татарчалатып әйтсәң, менә кунакка килдек. Инде бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен. Мин инде үзем шәхсән икенче тапкыр мин бу шушы Мизәлә театрының директоры Фаяз Гомәр улы Хизбуллин һәм инде шушы икенче тапкыр киләм шушы бик матур күркәм бинага дип әйтергә кирәк инде. Бик рәхмәт чакыруыгыз өчен. Без инде матур иттереп шушындый үземнең коллектив белән, артистлар белән монда без килдек. Шушы штабның эшчәнлеге белән танышу өчен һәм инде үзебезнең Мизәлә театрының эшчәнлеге белән таныштыру өчен татарча матур иттереп үзебезчә сөйләшеп, аралашып, татарлар белән Мәскәүдәге безнең инде дусларыбыз белән дип әйтергә кирәк инде татарлар белән үзебезнең танышып, сөйләшеп утырырга дип инде шушындый теләк белән килдек. Инде бу инде хәзер безнең әкрен генә яшьләрбез җыела, без дә инде алар белән инде шул сөйләшүне башлап җибәрбез. Инде безнең монда килүнең Мәскәү шәһәренә төп килүнең сәбәбе ул әлбәттә безнең инде безнең спектакльләр күрсәтү, Мәскәү тамашачысына үзебезнең инде спектакльләребезне күрсәтеп китәсебез килә. 2 көн инде безнең дәвамында 24-25 апрель көннәрендә, инде апрельдә без инде үзебезнең театр мимики жестов дигән бинада бик матур гына инде 2 көн без анда үзебезнең спектакльләребезне күрсәтәчәкбез Алла бирсә Мәскәү тамашачына инде бик дулкынланып торабыз, чөнки инде без әле Татарстаныбызда инде без тамашачының нинди икәнен беләбез, Мәскәү шәһәрендә инде безнең нинди тамашачы көтә микән безне, ничек кабул итәрләр микән безне дигән инде теләк белән инде шушы бераз дулкынлану белән шушы шәһәргә килеп, инде үзебезне күрсәтергә дип уйладык. Инде тагын нәрсә әйтәсебез килә, барыгызны да инде форсаттан файдаланып иртәгә булачак спектакльләребездә инде чакырып калабыз. Һәм инде монда булган яшьләребезгә тагын инде безнең эшчәнлегебез белән бераз инде без аларны таныштырып китәрбез. Без инде яратабыз үзебезнең коллектив белән төрле очрашулар үткәрергә. Менә аның чираттагысы инде шушы штаб Мәскәүнең штаб татар Мәскәү бинасында очрашу дип атала инде бусы. Рәхмәт чакыруыгыз өчен. Инде тагын яшьләр җыелгач әле тагын минем теләкләрем булачак. Әйтәчәк менә мин аларга үзебезнең теләкләребезне татар теле яшәсен, татар теле булсын, татарлар инде алга китсеннәр, татарлар инде безнең алар һәр җирдә булсыннар һәм инде алар бер-берсен хөрмәт итеп, яратып, инде дусларча яшәсеннәр дигән инде теләк белән инде шушы безнең инде очрашуларыбыз булып торсын. Рәхмәт Рөстәм Фаизовичка инде чакырган өчен һәм инде без дә шушы очрашудан бик күп уңай фикерләр генә алып кайтып китәрбез дигән инде теләгебез шушы булачак Алла бирсә.